Урлап, гүрләп тагын bir ел узып та китте. Нәтиҗәләр ясарга вакыт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә инде 17 ел дәвамында без Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә дөнья гизәбез. Сез койларда гына яшәсәгез дә, яннарыгызга барып, гамәлләрегезне, эшләрегезне, вакыйгаларыгызны яктыртырга тырышабыз. Нәтиҗә дигәндә, әлбәттә инде, без аны да Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә эшләячәкбез. Ул безнең яңа ел тапшыруы булачак һәм без аны чыршы тирәсендә уздырачакбыз. Чыршы дигәндә инде ул билгеле бизәлгән, әмма әле матур уенчыклар җитеп бетми. Мин мәсәлән, үзем монда йөрәк эләсем килә. Без һәрбер эшебезне, һәрбер гамәлне яратып башкарырга тиеш. Чыршыны хәзер без нәкъ менә Бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре белән бизәп бетерәчәкбез. Данис Ванисович, менә сез безнең чыршыбызга нинди уенчык эләсез һәм ни өчен? 2022 ел тарихи мөһим вакыйгаларга бай булды. Һәм әлбәттә алар арасында айрым ассызыклы исем килә, ул безнең Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгы. Шушы 30 ел дәверендә халкыбыз Бөтен дөнья татар конгрессы тирәсендә тупланып, бердәм милләт булып оешты. Конгрессның эшләнеге 30 ел дидек, әйме, менә 2022 елда нинди матур гамәлләр кылдыгыз? Әлбәттә, мин иң беренче чиратта нәтиҗә ясаган вакытта аерым рәхмәтләрне әйтәсем килә. Үзебезнең төбәкләрдәге, чит илдәге татар оешмаларының җитәкчеләренә, безнең милли лидерларыбызга. Без чөнки алар безнең терәк, алар безнең таяныч, без бердәм милләт булып бүгенге көндә оешканбыз икән, әлбәттә аларның эшчәнлекләре һәм алар алып барган көндәлек даими рәвештә, зөксез рәвештә шушы тормыш белән бергә без бердәм милләт булып оештык бүгенге көндә. Һәм мин шуны аерым ассызыклар идем. Без узган елны 2021 елны, 2022 елның шигары итеп без бергә безнең көч бердәмлектә дигән шигар белән расладык. Менә әлеге шигар исеме җисеменә туры килде. Һәм ул һәр вакыт актуаль, аны һәр елны кулланып була. Һәм узган елны Бөтен татар конгрессының милли шурасының киңәйтелгән утырышта 2022 елга без 500-гә якын торган менә вакыйгалардан, чаралардан торган планны раслаган идек. Һәм мин шуны әйтер идем, без аны бүгенге көндә лаеклы рәвештә тормышка ашырдык. Айрым юнәлешләргә килгән вакытта әлбәттә мин милли мәгариф, милли мәдәният, тарих, фәнни-гамәли конференциялар, җыеннарыбыз, сабан туйларыбыз, ел дәвамында уздырыла торган чараларны аерым басым ясар идем. Әлбәттә, менә әлеге ел вакыйгалары дигән вакытта һәйкәлләр ачуны аерым узасым килә, чөнки безнең гомумән һәрбер төбәктә җитәкчелек тарафыннан да, хезмәткәрләр тарафыннан да Бөтен татар конгрессы уздырган чараларда катнашу гына түгел, җирле халкыбызның мәнфәгатьләрен кайгыртуда һәм җирле халкыбызның сорауларын без шушы җирлектәге өлкә хакимиятенә, губернаторларына, җитәкчелегенәме алар алдында ул сорауларны куябыз. Һәм алар ел дәвамында бүгенге көндә үзенең нәтиҗәсен бирә. Мәсәлән, безнең Свердловск өлкәсендә без әгәр дә узган елны беренче тапкыр татар каһарманына һәм гомумән беренче татар кешесенә әгәр дә Муса Җәлилгә бюст куйган без икән, аның эше дәвамлы булды. Без быел инде Свердловск өлкәсенең Серов шәһәрендә каһарманыбыз Муса Җәлилгә бюст ачтык. Казакъстанның Кокшетау шәһәрендә инде еллар дәвамында сузылып килә торган мәсьәләгә, шулай ук Муса Җәлилгә без бюст ачтык. Аерым без Башкортстандагы каһарманнарыбыз Даян Мурзин, Шаймуратовларга һәйкәлләр кую. Мурманск шәһәрендә безнең данлыклы шәхесебез Тумпаровка мемориаль такта ачылуы, яисә Кыргызстанда аерым безнең галимебез, мәшһүр җәмәгать эшлеклесе Әнвәр Гәрәевка мемориаль стеллалар ачылу. Әлбәттә, ул даими рәвештә шушы эшнең нәтиҗәсе булып тора. Төп аерым бер юнәлеш мин милли мәдәниятебезне әйтер идем. Менә ел дәвамында уздыра торган җыеннарыбыз, фәнни-гамәли конференциялар, гомумән мәдәни чараларыбыз, аларның һәрберсендә менә киләсе елга
Безнең президентыбыз тарафынан Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Һәм ул да безнең үзебез алдында һәм Бөтенья татар конгрессының татар оешмалары алдында яңа бурычлар куя. Һәм хәтта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов дәүләт советына һәм республикабызның социаль-икътисади торышына бәйле булган юламасын ул инде ярты гасыр элек язылган безнең мәшһүр шәхесебез халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмнең шундый сүзләре белән башлап җибәргән иде. Бер канатың була туган җирең, бер канатың була туган телең, кышка гына түгел кешегә дә ике канат кирәк була торгандыр. Менә бу изге төшенчәләр туган тел һәм туган җир ул халкыбыз өчен изге төшенчәләр. Һәм алар бүгенге көндә аларның карашлары һәрберсен Татарстанга, Казанга төбәлгән. Без аларны туплыйбыз. Һәм Бөтенья татар конгрессының 30 еллыгын уздыру киң коллаж белән аңарга дәлил булып торды. 35 чит илдән һәм илебезнең 79 төбәгеннән 1667 делегатның һәм шәрәфле кунакларның бернинди сәяси һәм дөньядагы барган вазгыятькә карамастан Казанда 4 көнгә килүләре әлбәттә аңарга менә ачык мисал булып тора. Безнең җиребез, безнең телебез монда. Безнең әниебез Татарстан. Татарстан шушы татар планетасының үзәге булуы үзе бер горурлык. İslam dinin devlet dini итеп kabul etkeni bizge 1100 yıl үтте. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ата-бабаларыбызның изге җирләренә килү үзе бер бәхет. Хисләрне әйтеп бетерлек түгел, дөресен генә әйткәндә. Кичә генә каушап калдым. Бу кадәр кеше күздән яшьләр чыкты. Устав негізінде Милли шура эшләде. Мен инде иң зур рәхмәтләремне җиткереп, съездда уңышлы эшләүләребезне теләр идем. Бер мәйдан, бер площадка буларак актуаль сорауларны күтәрү өчен ул безнең өчен милләткә бик кирәк. Әлбәттә, ел дәвамында барган һәрбер чарага мин тукталып тормыйм. Чөнки сез аны безнең халкыбыз аны ТНВ Планета каналлары аркылы да һәрвакыт күзәтеп барды, яктыртылып барды ул. Менә халкы мине тапшыру ел дәвамында үзендегенә дә 30дан артык тапшыру. ТНВ һәм ТНВ Планетында татарлар тапшыру 260тан артык тапшыру әзерләде. Ул ел дәвамында булган чараларның дәлиле булып тора бит. Чөнки әгәр дә синең татар тормышы җәелдереп эшләнмәй икән, аны нәрсә ничек кенә тырышсаң да аны күзәтеп һәм тапшыру дәрәҗәсенә әзерләп булмый иде. Ә менә төп вакыйгаларга килгәндә, әлбәттә, Бөтенья татар конгрессының 30 еллыгы һәм Идел Булгарстанда рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Без аны бик киң коллаж белән җәелдереп уздырдык. Һәм шуны мин әйтер идем, ул май аенда узган төп чаралар, тантаналы чаралар гына түгел, ә ел дәвамында Казанда, Булгарда белән берлектә илебезнең төбәкләрендә татар оешмалары белән һәм безнең дини эшчәнлек алып барган оешмаларыбыз идарәләр тарафыннан
алып барылган эшчәнлек. Без 12нче мәртәбә әгәр дә бөтен Россия күләмендә һәм аны халыкара дәрәҗәгә бүгенге көндә күтәрдек татар дин әһелләрен җыенын уздырабыз икән, һәм 1100 еллыкка бүгенге көндә 1100 делегатны илебезнең 79 төбәгеннән һәм чит илләрдән туплый алганбыз икән, димәк ул да нигезле эшнең нәтиҗәсе булып тора. Һәм 9 декабрьдә без менә Мәскәүдә айрым нәтиҗә ясаган вакытта барлык дини оешмаларга да һәм безнең мөфтиләребезгә, татар дин әһелләренә шул рәхмәт сүзләрен әйткәндә, алар шуны айрым ассызыкладылар. Бөтен дөнья татар конгрессы бүгенге көндә аларны бер майданга туплый торган бердән-бер майдан. Һәм 2021 елда ул бит юкка гына түгел, айрым президентыбыз тарафыннан Илбаш Владимир Владимирович Путинның карары нигезендә һәм аның оештыру комитетының башында безнең татар кешесе вице-премьер Марат Хуснуллин җитәкчелегендә әлеге оештыру комитеты үзенең эшен бүгенге көндә чыннан да даими рәвештә, өзлексез рәвештә әле дәвам да итәчәк. Чөнки әле аның шаукымы бик зур булачак. Без әгәр дә май аенда Болгарда һәм Казанда бөтен Россия татар дин әһелләрен һәм 10 мең кеше сыйдырышлы җәмигъ мәчетен нигез ташы салдык барлык татар дөньясы белән. Бу димәк әлеге хәрәкәтнең бик дәвамлы һәм нәтиҗәле икәнлеген күрсәтә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ валлаһу. Һәрбер заман адәм баласы алдына, гомумән милләт алдына яңа бурычлар, яңа сынаулар куя. Аларны җиңеп, яңа үрләр яуларга чакыра. Һәм әлбәттә без үткәннәрне онытмыйча, бүгенге яшәешебезнең, милли яшәешебезнең бүгенгесен корабыз. Киләчәккә җирлек әзерлибез һәм алдагы көннәрнең ирекле, бай, якты, гүзәл икәнлегенә ышанабыз. Һәм әлеге көннәрне якынайту өчен фидакарларча хезмәт итәбез. Изге ниятебезгә ирешергә язсын. Инде дәвам итәбез. Безнең чыршыбыз ипләп кенә бизәлә. Инде тагын бер матур уенчыкны эләргә. Без шушында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, чит төбәкләр белән эшләү бүлеге җитәкчесе Марс Тукаевны чакырабыз. Марс Рикатович, менә сез әлегә безнең чыршыбызга нинди уенчык эләчәксез һәм ни өчен? Ләйсәнә, барыбызга да мәгълүм безнең эшебез, эшчәнлегебез ул юллар һәм сәфәрләр белән бәйле. Менә мин дә шушы сәфәрләребезне хәтерләтү өчен, гел юлда икәнебезне күрсәтү өчен, менә шушы паровозны чыршыга илмәкче булам. Әлбәттә, без инде сәфәрләрдә зәңгәр экраннар аша, интернет аша, матбугат аша безнең сәфәрләребез турында шактый гына материаллар чыгып килә. Ләкин әле ул сәфәргә бардың да кайттың гына түгел. Ул сәфәрләрне оештырырга кирәк, һәрберсен язырга кирәк, каршы алу, озату, бөтен әйберне уйларга кирәк һәм андагы чараларны да оештырырга кирәк. Конгрессның эшчәнлеге, Бөтен дөнья татар конгрессы, ул һәр елны федераль округларда җыеннар белән башланып китә. Менә узып баручы елда шушы җыеннар белән башланып китте. Илебезнең һәрбер федераль округында, ул инде ерак көнчыгышта әйткәндә Хабаровск краеның Комсомольск, Наамури шәһәрендә, аннан соң инде якынрак килсәк Себер федераль округында, Новосибирск шәһәрендә, Урал төбәгендә, Курганда, Идел буе федераль округында, Уфада һәм Сарытауда, Үзәк федераль округта, Мәскәү өлкәсенең Орехово-Зуево шәһәрендә һәм Төньяк-Көнбатыш федераль округта Мурманск шәһәрендә безнең федераль округ җыеннары булып узды. Май аенда инде безнең халкыбызның матур бәйрәме
Сабантуйлар башланып кетті бит инде. Сабантуйлар дегенде илебезнең барлык почмакларында да сабантуйлар гөрләп уза, әлбәттә. Ләкин инде бөтен дөнья татар конгрессының күп еллардан бирле алып бара торган проектлары, ул да булса федераль сабантуй, бөтен Россия авыллар сабантуе. Федераль сабантуй дигәндә инде ул безнең быел Ульяновск шәһәрендә узды. Бөтен Россия авыллар сабантуе Мордовияның Аксун авылында узды. Шулай ук инде Новокузнецк шәһәрендә соңгы елларда уздырылып килүче шахтерлар сабантуе, халыкара шахтерлар сабантуе узган иде. Һәм инде без менә шу сабантуйлар узуга ук киләсе елдагы сабантуйларга эшкә керештек. Безнең Алла бирсә 2023 елда бу зур сабантуйларыбыз федераль сабантуй ул 1 июль көнне Кемерово шәһәрендә узачак. Инде бөтен Россия авыллар сабантуе 27 май көнне Астрхан өлкәсендә узачак Алла бирсә. Һәм инде буларга өстәмә рәвештә әле тагын киләсе елга 8 июль көнне Түбән Новгород шәһәрендә Идел буе сабантуе да узачак. Һәм инде бүгенге көн белән бәйләп әйткәндә мин әлбәттә халкыбызга, халкыбыз вәкилләренә исәнлек, саулык телим, күңел тынычлыгы телим. Һәм инде һәр гаиләдә, һәр төбәктә, һәр илдә тынычлык булуын телим. Каршымда Бүтін Дөнья Татар конгрессының яшьләр бүлеге җитәкчесе Ленария, син әле генә безнең чыршыга матур уен чыгылдың. Ул блокнот. Ни өчен, нәрсәнең матавы? Шуннан да ул гади генә блокнот та түгел. Ул безнең яшьләр оештырган инде менә соңгы 1-2-3 ел дәвамында без онлайн платформада белем алу проекты Ачык университет оештырабыз. Ул инде һәрбер теләгән кеше аны сайтка кирип, үз белемен арттырып, кругозорын киңәйтеп һәм шундый яңа мәгълүмат белән чыга ала. Шуңа күрә мин теләр идем быел яңа елда чыннан да заманалар инде төрлечә булып китә, күңелле вакытларда, күңелсез вакытларда, ул инде вакытына да карамастан һәрбер кешегә белемле, гыйлемле булырга һәм инде мин барлык яшьләргә дә нәкъ менә шушы сәләтне теләр идем. Үз фикерегездә калырга һәм инде дөрес нәтиҗәләр белән шундый позитив рәвештә бергәләп киләчәктә дә матур, зур, глобаль проектлар булдырырга. Köşle millet iken gelebez dinimiz var. Ey Tatarlar, Tatarlar. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Безнең чыршыбыз матурланганнан матурая бара. Хәзер минем янымда шушы Бүтән Дөнья Татар конгрессының бүтән чараларын, вакыйгаларын яктыртып дөньяга җиткерүче элемтә идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи. Гөлназ, менә сез чыршыга нинди уенчык эләчәксез? Мин эләчәкмен куян, чөнки куян елы килә. Куян инде үзе йомшак, үзе хәйләкәр, үзе тыйнак, кирәк вакытта тормый да белә. Шуңа күрә без бар нәрсәгә дә әзер булырга тиеш. Үзенең бәхете, тәүфигы, тынычлыгы, иминлеге белән килсен куян елы. Безнең бүтән гамәлебез, башкарган эшләребез Бүтән Дөнья Татар конгрессының рәсми сайтында. Ул сайт көндә туктамый, төндә туктамый, һәр вакыт даими эшләп тора торган сайт. Инде беләбез, социаль челтәрләрдә активлыгыбыз нык артты, чөнки бүтән кешенең кулында телефон, керәдә социаль челтәрләрдән үзен карый, яңалыгын карый. Менә ВКонтактеда безнең, әле бүген генә исәпләп чыктык, ел дәвамында 450 мең караучыбыз булган. Бу бит инде бик зур сан. Әле контакт менә соңгы 1 елда гына җанланып китте дип әйтәсем килә минем. Һәм инде без һәрбер уздырган чараны шушы челтәрләрдә яктыртып барырга тырышабыз. Бүтән Дөнья Татар конгрессының үзенең студиясе бар.
Менә анда бу ел 197 видео әзерләнгән. Бу да бит инде уңыш. 2 көнгә бер видео чыгып барган. Без анда чаралар да яктырткан. Конгресска килгән кунаклар белән дә элемтә кырган. Гомумән, һәр нәрсәне һәр яклап күрсәтергә тырышабыз. Бөтен дөнья татар конгрессының үзенең татарлар дигән газетасы да бар. Халкым минем дигән үзенең тапшыруы да бар. Һәм инде менә шушылар бергә җыелып, biz bütün dünya Tatar Kongresi, bütün dünyaga sevilgen milletteşlerimiz işlegen işini yaktırtıp barabız. Әле шуның üstüne biz türlü klipler da işleybiz. Менә соңгы табадан düşkən klibimiz ул яңа елга багышланган. Аны безнең җырчыбыз Кытайдан килеп Казанда билем истәгән Базарбай башкара. Менә без әзерләгән клип безне караучы тамашачыларыбызга да, безнең хезмәттәшләребезгә дә, гомумән татар дөньясына бездән яңа ел бүләк булсын. Tağın dostlar görəmsiz, orta qalsın uzgan yılda neler görgənsiz. Eski yıldan bəxət şadlıq yanağa köşsün, yana yılda hər günügüz söyünüb ötsin. Yana yıl bilən hey yaxın dostlarım, qutlar sizni şın könüldən yetilim tağım. Eli bizdə Berge mul tabınlarda, bereketli gımırdelik dost yakınlarga. Yana yılını karşı alık şırlaşıp kına, izgi tillak matur uylar uylaşıp kına. Yana yıl bilen hey yakın dostlarım, kutlar sizde şın kömülden yetilim tağım. Yaşav derdi canıgızdan gül taşıp dursun, iyilikler işle o yakınlardıp dursun. Hey! Dosta tutsak, bir-birimizga mehribanlı şefqatli bulsak, bu dünyanın nimetlari har kimga yeter, alдағы yangi yillarda baxtda o'tar. Yangi yil bilan hey yaqin do'stlarim, qutlar sizni shin ko'ngildan netilim tag'im. Alдағы tilaklarim Hürmetli milletteşler, birnişe mizgilden biz barımızda гадәттәгечә түгәрәк üstәлләр артына утырып, иң якыннарыбыз белән үтеп баручы 22 елга зур рәхмәтләребезне белдереп, иң уңайларын, иң яхшыларын алып, 23 елга күчербез. Шул ук вакытта инде без бер-беребезгә зур рәхмәтләр әйтәбез. Хактан да 22 елны караганда Татар халкы өчен, Татарстан, Русия өчен бу бик мөһим ел булды. Ничек кенә булсак та без махсус операция турында әйтәбез. Шуңа күрә тизрәк Аллаһ насыйп итсен, тынычлыклар җитеп, егетләребез үз өйләренә кайтып, әтиәниләрен, хәләл җифетләрен, балаларын кышып, без бәхеттә яшәр идек. Икенчедән инде бу безнең күләмдә караганда ислам дигәндә Россия күләмендә 1100 еллык безнең әти-бабалар рәсми рәвештә ислам динен кабул итеп, аңа тугры булып, менә күпме еллар, гасырлар яшәйбез. Аңа без бик зур рәхмәтле һәм һәр вакытта да әйтәбез. Бәлки ислам татарсыз яшәй аладыр, ләкин татар исламсыз яшәй алмый дип. Безнең бөтен дөнья татар конгрессы өчен ул 30 еллык булды.
һәм 8 еллык 8-нче съездны үткәргән вакытта без инде бер караганда отчет тотып, икенче караганда тагын халкыбызга, активистларга, җитәкчеләребезгә рәхмәтне әйтеп, алга таба да өметләнеп карадык. Һәрберебезнең гаиләбездә ниндидер бәхет булган, бала туганмы, никахлар булганмы, балаларыбыз мәктәп бетереп, институтка кергәнме, яки бетереп, таныклык алып эшкә барганмы, һәрберебезнең үз бәхете бар. Шуңа күрә бу бәхетегезгә ихлан, шат булып, тагын бер кат үтеп китүче 22нче елга рәхмәтебезне җиткерәбез. Якынлашып килүче 23нче ел дигәндә, мин иң беренче инде үзебезгә моны өмет елы дип әйтәсем килә. Хактан да дастаннар дигәндә, үзебезнең тарих дигәндә, татар милләте дигәндә, әгәр дә безнең һәрберебез гаиләбездә бәхет булса, олыларыбызга ихтирам белән карау булса, тарихыбызны барыбыз да белсәк, шушы булган мәхәббәтне үзебезнең балаларга, онык-чакларга да бирә алсак, бездән дә бәхетле халык була алмас дип мин уй йөртәм. Шуңа күрә бәхетле булыйк, бердәм булыйк. Яңа еллар белән сезне, кадерле милләттәшләр.